Башланып кеткен атна уңышлы һәм нәтиҗәле булсын дисәк, алдан ук һава торышын белеп тору хәерлерәк. Хезмәттәшем Гөлназ Ибраһимова сезнең өчен актуаль мәгълүмат әзерләде. Хәзер сүзне аңа бирәм. Хәерле иртә, Гөлназ. Хәерле иртә, Ания. Октябрь айының ахыргы атнасына килеп кердек. Һава торышының холкы алышына, димәк, машина тәгәрмәчләрендә алыштырыр вакыт җитеп килә дигән сүз. Узган елларда республикабызда кисәк суытып җибәрде. Төннәрен һава температурасы 0-дан түбән төште. Айрым урыннарында карлы яңгырлар күзәтелде. Беренче кар күренгәннән соң 40 көн үткәч, шын кыш башлана дигәннәр борынгылар. Гомумән, әби-бабаларыбызның октябрь айына кагылышлы сынамышлары кызыклы. Аларның берсендә, мәсәлән, октябрь айында кайсы көндә суытса, киләсе елның апрелендә шушы көннәрдә җылыта башлаячак икән. Һәм тагын 24 октябрьдә, ягъни менә бүген иртән кар очса, кыш суы килер диелә. Бүген нинди һава торышы көтелә? Интернет чыганакларында хәбәр ителгәнчә, бүген көн дәвамында яңгыр ява, шулай да әле җылы саклана. Температура көндез +6, төнлә бераз гына төшеп 4-5 градус җылы булыр дип көтелә. Атна дәвамында көннәр акрынлап суыта барыр дип фаразланыла. Алмашынучан болытлы һава өстенлек итеп, яңгырлар явар дип көтелә. Җылырак киенергә вакыт җитте, кадерле дуслар. Юлга чыкканда кул чатырларыгызны да алырга онытмагыз. Көннәр болытлы торса да, күңел күгебез һәр вакыт аяз булсын, өмет кояшы сөнмәсен. Менә шундый һава торышлары, Ания. Рәхмәт, Гөлназ, без дәвам итәбез.